Казан сөйлей. Хайырлы көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Баш калабызда көндезге сәгать 10. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Хәзер игътибарыгызга Әлмәт Татар дәүләт драма театры артистлары башкаруында драматург Афанасий Салынский әсәре буенча куелган «Кайда күрдем мин сине» дигән спектакльнең радио вариантын тәкъдим итәбез. Вакыйга 1943 елда әле яңа гына фашистлардан азат ителгән шәһәрләрнең берсендә бара. Ярым җимерек йортларның икенче катында бер бүлмә. Уң яктагы стенада снаряд умырып алган зур тишек. Ишенче катта яшәүчеләр шушы бүлмә аркылы үтеп йөриләр. Стеналар бу йортны саклаган сугышчылар язып калдырган төрле язулар белән чуарланган. Кайсы күмер, кайсы акбур, кайсы штык иши белән тырнап язылган. Үлем фашистларга. Туганнар, ичмасам сез җиңүгә барып җитегез. Гвардиячылар бирелмиләр. Тоська, җан кисәгем, кай тарафта йөрисең икән? Уң якта Зоя Парамонова бүлмәсенең ишеге. Сулда урамнан керә торган баскыч. Уртада Нила Снежканың пөхтә итеп җыештырылган кровате. Кроватьта аккордеон ята. Окоп казудан кайтучы хатыннар Нила бүлмәсендә туктап калалар. Яласызмыни? Миңа кайда яшәргә? Ничек итеп? Җитәр, сездән яшеренеп атна буенча одеял астында киендем, одеял астында шушындым. Хәзер үзегез миннән яшеренегез. Мине моннан күп чыгара алмаячаклар. Әхлакый тойгыларыгызны йөгәнләгез. Соң бу минем бүлмәм. Кеше үз бүлмәсендә теләгән нәрсәсен эшли ала. Су кыйынып кайткач, кием алмаштырырга кирәк бит инде миңа. Хәзер. Сугышка китте яшь егет байхап. Сөйгән шибәрен калдырып байхап. Шибаран типтеп китәргә карамам диеп бүтәнгә айхап, айхап. Сугыштан кайта яшь егет айхап. Килешен әйтә кешеләр айхап. Атлап кайтма кайт ошып сөйгәнен каршылар кошып айхап, айхап. Егет кайтты кыз әйтте айхап. Җаным бәгдәмдә тордым айхап. Инансын дип сафлыгыма 4 бала үстереп куйдым айхап, айхап. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Рәхмәт. Рәхмәт. Сугыш кызны да юлдан яздырган. Кызмыны юл? Овчарка бит. Немец овчаркасы. Полосатенький. Сиңа җыр ошамадымы, Ошамаш не тыңлыйсың? Яхшы кешеләр һәлак булалар. Ә мондыйларны үләт тә сукмый. Барыгыз әле, бар. Юлыгыз абылыгыз. Барыгыз. Мин законлы бүлмәмдә ялгызым. Теләгәнемне эшлим. Син киләчәктә ничек яшәячәгең турында уйла. Матур булсаң да, мондый яман атың белән кемгә кирәгең бар? Ниладан калганнары өскә менеп китәләр. Нила ашыга киемнәрен алыштыра. Ой, мондый яманат белән кемгә кирәгең бар?
Урамнан Тузикова йөгереп керә. Зойка, ачар тизрәк. Миңа төнге сменага. Ош дигәч аш инде тизрәк. Йокыңны соңыннан симертерсең, бик мөһим эш бар. Ай, миңа төнге сменага. Hey, уян әле, йокыңнан кызыл күзле балык. Нәрсә син миңа кычкырасың? Электросваркада икешәр смена эшләп кара әле. Син нинди күзле булырсың икән? Нәрсә кирәк? Барысын да сөйләп бирдем бит инде. Зойка, йортыбыз тирәсендә бик зур дәрәҗәле менә дигән бер кеше йөри. Артехектор. Йөри дә, ялт итеп сызымнарына карап ала. Аннан соң Зойка тагын йөри. Йөри бирсен. Миңа төнге сменага. Фашистлардан калган овчарка яшәгән йортка ремонт ясамаячаклар, белдеңме? Һәм менә шушының аркасында барыбыз да үз ачып калачакбыз. 3 этажның ишесе дә. Жая, халера. Ишеттеңме? Ишеттеңме? Нормаль. Ich werde dir zeigen. Hey, сиңа көлке. Ул бит кытышкыч нәмәстә. Беләсеңме, Зойка, кичә мине шулай бетереп алды. Хатыннарча да түгел ул. Ирләр дә алай булдыра алмый. Култыгына шулай китереп кысты Зойка. Бөтен тәнемне кизән җигерә башлады. Жаным табаныма китте. Шундый кабахат нәмәстә ул. Исеме дә овчарка бит аның. Син аңа бәйләнмә. Үзең ябышасың иш. Аның сиңа нинди начарлык эшләгәне бар? Ватанымны сатты. Менә нәмәстә эшләде ул миңа. Аның сатканын син үзең күрдеңме соң? Hey, син ул вакытта ику йырыбынны идең, бер нәрсә дә белмисең, тыгылма. Менә мин монда фашизм астында яшәдем. Ул овчаркагамы? Ул овчаркага бөтен шәһәр халкы нәфрәтләнә. Үтеп баручылар аның йөзенә төкереп китәләр. Кара әле, Зойка, ул аларда тәрҗемәче булып хезмәт иткән. Менә бу кроватында ниндидер чорбаны фюрер калдырып киткән дип сөйлиләр. Җитмәсә шушы нәмәстәне дворник итеп тоталар. Соң аңа да яшәргә кирәк бит. Җаваплы пост. Менә мин эшләргә тиеш ул эштә. Кәтү күкчәле туфли кигән килеш, себерке күтәреп шаба бит әдәм көлкесе. Акрынгына менә шулай. Әйдәгез әле менә бирегә. Урам яктан Федор Ниланы җитәкләп керә. Ниланың аягы аксаган. Бирегә. Рәхмәт сезгә. Утырыгыз. Утырыгыз. Рәхмәт. Менә игезгә алып кайтып сезгә беренче ярдәм күрсәтелде. Кан? Юлыгыз бармы? Чупуха, марганцовка белән юармын. Хәзер. Исәнмесез? Сездә йоды юкмы? Шукрак беләсез? Рәхмәт сезгә. Сез китегез инде. Хулиганнар. Аякка таш белән. Вакыты да шунда инде. Бәлки алар тәрбиячесез калган балалардыр. Тик нишләп алар сезгә ташландылар? Ялгышмасам, сез дворник бит. Беләсезме, сезгә ул малайлар белән һич шиксез дуслашырга кирәк. Үзләре үк ярдәм итә башларлар. Күзләре ничек ялтырый. Баш кисәрләр. Кызык. Әйтерсең алар сезгә таш белән атмаганнар. Бигрәк тә тегесенеке, Сашкасыныкы. Кайчан караңга күз төбек күгәргән була, я уны, я суны. Соң сезгә таш белән шуны сатты бит инде. Алай гына тиеш түгел иде әле. Нәрсә дисез? Минме? Шундый сезнең кебек күренекле кешегә кызларның чистараклары да табылыр иде, дим. Зойка, мин киттем. Сәйр ханым. Мин дә сәйрәк. Демарш. Коммуналь дипломатик мөнәсәбәтләрнең тулысынча зелүвә. Сез алар белән ачуланышкансыз бугай. Юк. Нишләпсең алар? Гафу итегез мине. Ләкин
Китсәгез, яхшырак булыр иде. Чынлап? Юк. Ките алмыйм мин. Бу минутларның ничек көткәнемне белсәгез. Нинди минутларны? Сезнең белән очрашу минутларын. Тагын бер мәртәбә күрешүне. Мин сезне? Әйе. Сез әлбәттә оныткансыз. Хәтерлисезме? Моннан бер атна чамасы элек. Минем әле бу шәһәргә килеп төшүем генә иде. Вокзалдан чыгып киләм, дөресрәге поезддан. Вокзал үзегез дә беләсез юк бит инде. Кич иде. Җил, яңгыр, давыл. Һәм шунда миңа сез очрадыгыз. Шуннан? Ул сез идегез. Сез. Беренче тапкыр шунда очраттым мин сезне. Хәтерлисезме? Нинди бер такта кисәкләре күтәреп кайта идегез. Әйе, снаряд ящикларны кыйды бугай. Йөзегезне бик хәтеремдә калдырасым килгән иде. Хәтта танышырга да теләгән идем. Артыгыздан ташландым. Ләкин сез бик оста итеп кенә җимерек йортлар арасына кирип югалдыгыз. Шәһәр бөтенләй диярлек җимерек? Әйе. Беләсезме? Элек биредә нинди мәхәббәт йортлар иде. Әнә, анда, Кутузов рамышатында. Әкияттәге манара сыман гаҗәеп бина иде. Мин үзем шушы шәһәрнеке. Госпитальдән чыгуыма әле бер генә ай. Еракка чатырган бомбардировщикларның штурманы мин. Үпкәмдә ярчыклар. Шулай итеп ошарга туры килмәячәк хәзергә. Федор исемле мин. Федор Григорьевич Абрамов. Тыныч тормышта һөнәрем архитектор. Дипломны сугыш башланыр алдыннан гына якладым. Шуңа күрә бер нәрсә дә төзергә өлгермәдем, бары тик җимердем генә. Миннән сезгә нәрсә кирәк? Мин сезне эзләп табуыма читтән тыш шатланганлыгымны әйтергә теләгән идем. Беләсезме? Бәлки сезне очратырмын дип, һәр көнне 2 атна буенча шушы урамнан йөрдем. Бүген бу урамга эш белән килдем. Һәм менә бәхет. Юк. Киресенчә, бәхетсезлек бу. Сез нәрсә? Исемегез ничек? Нила. Не Нила дигәннән кыскартылган. А фамилиям Снежко. Нила Снежко. Минем өчен сезнең исемегезне генә кабатлауда зур бәхет. Нила Снежко. Мин сезне үзем белән таныштырырга тиеш идем. Сез рәсми кеше, ә мин дворник. Һәм минем бөтенләй вакытым юк. Сез мине зинһар гафу итегез, сезгә бик зур рәхмәт һәм хәерле юл. Юк, китә алмыйм мин. Беләсезме, бу инде? Менә шулай. Сезгә карап торасы иде дә. Тыңлыйсы иде. Тик нәрсәгәдер күңелем тыныч түгел. Менә хәзер миннән качып, җимерек йортлар арасына кирип югалырсыз да. Һәм мин сезне бер качан да таба алмам шикелле. Сез биредә яшисезме? Стенадагы менә бу язуларны мәңгелеккә саклап булса икән. Дөресме? Урам яктан сагайып кына Круглик килеп керә. Нила янында кеше барын күреп, баскыч артына яшеренә. Шулай да Нила аны күреп кала. Тик ул чагында безгә бөтенләй башка чырак яшәргә туры килер иде. Бу язулар өстебезгә зур бурычлар йөкле бит, Нила. Федор. Үтенәм сездән. Зинһар өчен китегез. Ярый. Киттем. Бәлки без бүген тагын күрешербез әле. Юк. Башка бер вакытта да. Бөтенләй килмәскә дип китсәгез, яхшырак булыр иде. 2 атна буенча эзләп тапканнан соң, һәм бер качан да килмәскә? Юк. Мин сезнең йортыгызны карарга тиеш. Аңа ремонт ясаячакбыз. Кызык, хай, яңа обстановкада канат җаямы? Сез юкка килгәнсез, Круглик. Кайсы моментның уңыш китерүен алдан кем белә? Менә кичә
Мен нәқ сіздің шикілі қуанатларын жайып, тыныш қана яшы башлаған бір гражданинға барып кірдім. Әм аңа бары тек бір гіне фото көрсеттім. 9-ға 12-лі. Ол фотода нәрсе болуы сізді қызықсындыра ма? Фашистларының қара оккупация күнлерінде ватанын уақлап сатушы хиянатшы. Шанасың, шул гражданин бір сөзсіз үстәлге 3000-ын шығарып салды да негативларын сатып алды. Шулай, фрау Нила. 3000-ға қарағанда чиста биография бек көпке қиммәтрәк тұра. Менің қорқыр орным қалмаған круглик. Кім болуым шул хадди дәрәжеде белгілі ки, мен ана хатта бала шығасына қадар таш білән тымыра. Әгер алар мына бұл фотоларını да көрселер? Сіз уникаль іш. Бұл фотоларынан нешік қолға түшірдіңіз, круглик? Ойлап іш ете білу сейіклі фрау. Шуңа плюс менің шын көңілден совет патриоты болуым. Мен біздің жеңешегі бізге әр вақыт шанып келдім. Әм шуңа әзірлендім. Сіз қазір керісінше әзірленмесіз мекен, круглик. Фронтның бұл участығында біздің қаллар бек шаптан түгіл деп сөйлелер. Ауыз ашып қола көрмәгіз. Мысқыл етмеші сөйлешуіңізді өтінем. Сіз бұл негативларын аласыз мы, жоқ ма? Сіз аларны шәһәр бойынша ябыштырып шығасыз. Сіз бәлки немецлар яңадан әйленіп келерлер де бүтінләйге мұнда қалырлар деп үмітленесіздер. Сіз! Бұл ішлерге бірінағызына тақмағыз, круглик. Фотоларыңызны сатығыз. Пардон. Соң, мен бит сізге бүтінләй орзанға берем. 2000! Соң менде ондай оқшалары yok. Сіздің қараңғы күнге деп сақланып қойылған қиматлы әйбірлеріңіз жоқ деп кім шанасың? Әйтік асық ташлалды незек, қолан, біләзіклер. Сіз негативларының бірсінде өзіңізді қалдырмайша берермін деген гарантия қайда? Менің фирма намыслы қожалық. 2000 төлейсіз де тыныш қана яшы бересіз. Ойлағыз, фрау Нила. Мен сізге тағы қағылырмын әлі. Машақатлана бермәгіз, круглик. Менің сізге қарағанда да азырақ сөйлеш атырған клиентларым бар еді. Соңынан бар-бір өзлері ялынып келділер, бәе арттырып. Сіздің білен ашуланышу меңа көңілі деп білесіз мәлі. Мен андай вақлықлардан юғары. Мен һәм менің философиям. Сіздің философияңыз? Әйтігіз әлі, сіз өзі тілегендігіне ішлей тұрған кішілерін көп неше тапқыр көргеніңіз бар. Кішіге айда havada айырып қайтабыз дейлер. Ол бүтіндейге барырға тілемесе де бара. Міне фәләнні тігенні ішле дейлер. Ол ішлейсі келмей әйтік еқлойсы келе. Ләкин ішлерге мәжбүр. Нихайет анардан бір нәрседе тәләп етмеселер. Ол шағында ол өзі мәжбүр ете башлай. Ғадәттәге инерция бары да шулай яши. Мен тек өзім тілегендігін ішлейм. Әгер енді мен тілейм екен. Шығып кетегіз. Гәрше кетерге тілемәсәгізді. Бір гына минут. Мен сізге фотографияларының мына бұл сериясын қалдырам. Шушы сүйкімлі фотоларға қарағыз да. Ойланыңыз, фрау Нила. Ойланыңыз. Хатыргызға түшірем, негативлары 2000 тұрашақлар. Қошығыз, қабат шырашуын тілеп. Түшігіз. Мәне? Сізге түбәнге таба. Философияғызны шиклеу болса да, меңа сізні ұзатырға туры келе. Мерси.
Никифаров белән Мария Игнатьевнаны яртып, Нила кайтып керә. Бирегә, рәхим итегез. Теге тузган шәчлесенең кулында нәрсә иде ул? Минемчә граната иде. Граната? Моннан фронт узды. Миңа калса, мондый ямсыз күренешләрне күптән тәртипкә сала башларга вакыт. Сез нигә җылмаясыз? Юк, мин сезнең фикерегез белән килешәм. Аркадий, игътибар ит. Ниндидер түскінің матур аяклары. Бик үк әдәпле төшенчә дип әйтмәс идем мин. Бу син уйлаганча ук начар түгел. Ашы, сеңелкәем, синдә ниндидер җиңел караш барлыкка килә башлаган. Бик күп йөрергә туры килде, шуңадыр. Миңа дип әзерләнгән урын шушы буламы? 3нче катта. Сезне озатыргамы? Һәм сез дворникмы? Дәрәҗәмнең югарырак күтәрелүен көтәм. Рөхсәт итегез. Рәхим итегез. Маша, әйдә. Аркадий, син баратыр, мин синең бүлмәңне үзем эзләп табармын. Мин бер генә минутка тоткарланам. Шулаймы? Яхшы. Урамнан Федор килеп керә. Монда да язулар. Әнкәй? Федя. Әнкәй. Федя. Әнкәй. Улым. Федя. 3нче ранлыклы хәрби врач. Юк. 1нче ранлыклы әнкәем. Улым. Федя. Улы кәүзәле. Нак әтием син, Федя. Госпитальдән чыгарга өлгермәдем, яңадан врач кочагында. Улым минем, улым. Федя, синең шәчләрең агарган. Һәм медицинаның соңгы хөкем карарында әйтелгәнчә, йөзем дә көл төслеме? Туктале, син шәһәргә кайчан килдең? Кичә. Менә бүген яңа обмундирование алдым. Хәзер партизаннарның лазареты да һәм аларның урман докторлары да юк инде. Мин хәзер хәрәкәттәге Кызыл армияның хәрби врачы. Командование миңа бу шәһәрдә госпиталь төзүне боерды. Әнә тегендә исән калган 2 йортта булачак. Әнкәй, менә хәзер без бергә. Бергә. Федя, син ничек? Комиссия мине үткәрмәде. Шулаймы? Ярый, архитектор, бик күп җимердең җитәр, хәзер инде төзе шәһәрләрне аякка бастыр. Әни, бригадабыз безнең 5 кешедән тора. Йортларны карап йөрибез, проектлар белән чагыштырабыз. Ярый, документлары сакланып калган. Үзебезнекеләр архивка алып чыгарга өлгергәннәр. Федя, син һаман як-ягыңа каранасың, кемне дә булса көтәсеңме? Мин аны көтеп алдым инде, әнкәй. Федя, әниеңне яратасыңмы? Әниемнән башка тагын берәүне яратам дисәм. Ах, сабыем минем, нишлисең бит? Бик вакыт. Әгәр сугыш чыкмаган булса, бу хәл бәлки алданырак та булыр иде. Син җитди сөйлисеңме соң? Шамадан тыш җитди, әнкәй. Хәер, аның шамадан тышы була микәнсең? Кайдасың ул? Эшлиме, кат алышасызмы? Юк, әнкәй, юк. Ул менә шушы бүлмәдә яши. Бу аның кроватемы? Анысын белмим. Әнәсе? Аның турында тагын ниләр беләсең? Исеме ничек? Исеме бик матур. Нилла. Нилла дигәнен кыскартып алынган. Нилла Слишко. Яхшы. Федя. Әйе. Бу исемне минем кайдадыр ишеткәнем бар шикелле. Кызык. Кайда ишеттең икән, әнкәй? Юктыр, шулай тыйла гына торгандыр. Ни белән шөгыльләнә эшлиме? Шушы йортның дворнигы булып эшли. Беләсең, әнкәй? Зур алып кышын бәйләп алгач, ул шундый чибәрләнеп китә.
алайса мин ул кызны күрдем инде. Ошадым ул сиңа, әнкәй. Ашыкма. Ул кыз әле генә синең әдәп иясе абыеңны 3нче катка үз бүлмәсенә озата китте. Әйт инде, әнкәй, ошадым ул сиңа. Ах, Федя, син нинди бер катлы. Әбет сиңа 27 яш. Өйләнергә 18-дән рөхсәт ителә. Хәер, яшәү серләренә төшенергә синең вакытың булдымы соң? Башта мәктәп, аннан институт, аны тәмамлагач фронт. Беләсеңме, Федя? Летчикларга караганда артиллеристлар тәҗрибәлерәк һәм әлбәттә акыллырак. Тукта, әнкәй, тукта. Син буларны нәрсә дип миңа сөйлисең әле? Белмим шул, ни өчен сөйлим икән. Беләсеңме, Федя? Әтиең дә нәкъ синең шикелле кинәт рухланып, кабынып китүчән иде. Һәм шуның аркасында күпме ялгышларының әше хәсрәтен татырга туры килде үзенә. Әнкәй, менә ул Нилла. Без инде танышлар диярлек. Анда, өстә, сезне көтәләр. Рәхмәт. Гафу итегез, Нила. Әйтегезче, зинһар, сез оккупация вакытында биредә шушы шәһәрдә яшәдегезме? Әйе. Мин бирегә Харьковтан килдем. Ниһаят, хәзер барысын да хәтерләдем. Федя, син минем белән хәзер үк Аркадий Игнатьевич бүлмәсенә күтәрелче, зинһар. Әнкәй, нәрсәне хәтерләдең? Кайбер нәрсәләр. Безнең партизаннар лазаретында шәһәрдәге һәм немец штабындагы хәлләрне яхшы белүчеләр дә булгалады. Федя, син гомумән хәзер үк минем белән Аркадий Игнатьевич бүлмәсенә күтәрелче. Хәзер, әнкәй, бер генә минут. Яхшы. Туктагыз әле. Гафу итегез, минем вакытым юк. Бәлки сезнең яшәү өчен дә вакытыгыз юк. Яшәү ул барыннан да элек эшләү дигән сүз. Мине Себеркем көтә. Ә мине 2 елдан артык күрмәгән әнием көтә. Шулай да мин сиңа яныгызга тукталдым. Без сезнең белән, сезнең мине яңадан эзләп табуыгыз хакында тукталып калган идек. Юк. Ә минем сезгә хәтерем калмый. Чөнки булар сезнең үз сүзләрегез түгел. Кем сүзләре? Сизүемчә, сез йомшак һәм нишкә күңеллерәк. Ни өчен ясалма тупасланасыз? Вакыты тупас, сугыш. Булар да сезнең сүзләрегез түгел. Сез үзегезне начар итеп күрсәтергә тырышасыз. Ни өчен? Сез нинди психолог? Әгәр инде кеше шактый кыенлыклар күргән булса, кайгы-газаплар кичергән һәм хәтта үлем белән йөзгә-йөз. Күрәм. Сез саф йөрәкле, яхшы күңелле кеше. Һәм менә яхшы булуыгыз үзегез өчен үк начар да. Кызык. Ни өчен? Сезнең шикелле кеше өчен ышанычның, өметнең шәлпәрәмә килүеннән дә зуррак кайгы юк. Туктагыз әле. Нәрсә эшләп минем ышанычым, өметләрем шәлпәрәмә килергә тиеш? Туктагыз әле, тукта. Ирегез бармы? Башканы сөясезме? Юк. Ура! Сез мине яратачаксыз. Әйе. Һәм минем хатыным булачаксыз. Сабаров кына шулай гыжым иткән. Вакыты кыйлык сырый сугыш. Бит, сугышта да уйлап эш итәләр. Сез кирәгеннән артыкмы угучан? Бик. Сезгә ошамыймы? Сез бит мине бөтенләй белмисез. Үзегез ниләр генә сөйләмисез. Булай булсагыз ялгышуыгыз да бик тиз. Мин сезне туган көнегездән бирле беләм. Нәрсә? Әйе. Миңа 7 яшь иде инде. Сез әле караватыгызда гына үрмәләп йөридегез. Уенчыклар шалтырата. Һәм нәрсә туры килсә шуны авызыгызга тутыра идегез. Кул бармакларында, аяк бармакларында һәм хәтта мәче койрыгы кебек кытышкыч нәрсәләрне дә. Һәм сезнең әниегез. Әнием?
Әнием yok минем. Балалар йортында үстем мин. Әниемне хәтерләмим. Кичерегез. Әниемне bir эмигрантка алмаштырды. Немка. Марта Шрейдер. Нила, нигә уйга калдыгыз? Бала чагым исемә төште. Тузикова керә. Нила белән Федорның сөйләшүен күреп, хәрабә стена артына яшеренә. Нила, мин хәзер әнием янына менәм. Аннан соң кызганычка каршы, сез теләсәгез, теләмәсәгез дә, 3нче этажга менеп йөрү өчен хәзергә сезнең бүлмә аша үтеп йөргә туры килә. Шуңа күрә, бүлмәгез аша тагын бер мәртәбә үтүемә каршы килү сезгә бик читен булачак. Федор 3нче катка менеп китә. Шуннан башка кызык сүз булмаячак. Чак. Çağın! Min elleni aşıkmayayım. Benim aşıkışışım yok. Evet, Borni! Нила урамга чыгып китә. Овчарка! Зойка! Зойка! Чык әле тизрәк! Тагын нәрсә кирәк инде сиңа? Зойка, бу эткә гел җае чыгып кына тора бит. Немецлар да аны Opel автомобильләрдә генә йөрттеләр. Менә хәзер үзебезнекеләр килде. Тагын анарга бәхет. Бәйләнмәле күгәргән кадак. Тукталы, дикләнмәле, ишеңне шапылдатма. Хәзер бик мөһим бер мәсьәләне хәл итәргә кирәк, Зойка. Синсез хәл итәлмиләрмени? Зойка, хәзер эшләр бөтенләй икенчегә әйләнеп китте бит әле. Беләсеңме? Әгәр дә Артехекторның гыйшкы монарга төшсә, моны бу йорттан кууның бер файдасы да булмаячак. Артехектор сөйәркәсе хакына йортыбызны бер сүзсез, ширатсыз, нисез ремонтка куячак. Зойка, тик менә аның бу кроватын гына ничек тә мин ятим файдасына конфисковать итәсе иде бит. Кит әле моннан. Зой, кірістен күрсің инде. Алла, кроваты да кроваты, ой, йымшак. Туктале, үзе юк микән? Юк икән. Ятып карыйм әле өстенә. Менә шулай. Тузикова кроватка ятып карый. Мендәр астына яшерелгән фоторәсемнәрне күреп ала. Аялым, тукта. Рәтләп куйым. Ой, бу нинди фотолар. Овчарка. Менә нинди манирларда төшкән. Ой, берсе төшеп килә бугай. Тузикова фоторәсемнәрне идәнгә ыргытып, чәчеп калдыра. Хәрабә стена артына яшеренә. Овчарка. Менә ни өчен? Аны теге малайлар да, бу хатыннар да. Булай булгач, ремонт җәһәннәмгә очты. Иптәш Артехектор, бу ул түгел. Шәшрәп китим әгәр ул түгел, иптәш Артехектор. Opel автомобильләрдә йөрүче дә ул түгел. Валлаһи ул түгел. Бары тик чырайлары гына охшаган. Иптәш Артехектор, безнең йортка ремонт башкаларныкыннан алданрак кирәк. Нила кайта. Федорның кулында фоторәсемнәрне күрә. Тузикова Зоя бүлмәсенә кереп китә. Мин сезне башта ук кисәткән идем. Сез үзегезне бик әдәпле тоттыгыз. Минем белән. Федор! Бу нәрсә? Бары тик 100 ошашлыклар гынамы? Ләкин минем әни ул барысын да белә. Сез
Минем йөрәгемне урладыгыз. Сез! Сез! Интелге тикеше җитмәсә! Нәрсәгә дип син барысына да тыкшынасың әле, ә? Әйт әле, нәрсәгә дим? Күрмәдеңме, архитектор аның өстенә ничек ыргылды? Кара. Ничек борчыла ул? Мин борчылам. Хисләрен аңлатта. Исем кетті. Андый аңлатуларны бик күп ишеткән. Син бит аларны фашист офицерларынан ишеттең, овчарка. Мәхәббәт политикадан өстен. Политика үзгәрә, ә мәхәббәт бер кайчан да. Үз бүлмәмә. Эс юк инде. Ничек инде ул юк? 3-нче таш көндез үк янды. Яндыргыч бомбалар туп-туры төште. Димәк, хәзер бөтен этажныкылар монда тыкшыначаклар. Аркадий Игнатьевич, минем флигеремне да бомбага тотканнар. Көле күккә ашкан, ярый әле, үзем өйдә туры килмәдем. Сезнең әйберләрегезне дә бирегә төшерделәр, Аркадий Игнатьевич. Коткарырга өлгердек. Кем коткарды? Шул инде овчарка. Ут эченнән өстерәп чыкты. Овчарка дисезме? Әйе. Аркадий Игнатьевич, эшләр булай әйләнгәч, сез дә безнең белән бергә яшәрсездер бит инде. Тик бу озакка булмас шул, Аркадий Игнатьевич. Иләрне әйләнеп кайтучыларны яңадан ике аерып әйтәләр икән, Аркадий Игнатьевич. Сез китәргә җыенмыйсызмы? Юк, мин тагын шул каһәр суккан фашизм астында калам инде. Сез миңа ышана аласыз, Аркадий Игнатьевич. Мин оккупациянең кара көннәрендә дә намус белән көн иттем. Менә булар сезнең әйберләрегезме? Минекеләр. Барысында мин куйдым, Аркадий Игнатьевич, минекеләр. Карагыз әле, Аркадий Игнатьевич. Сез буйдак булып яшисезме? Ялгыз яшәү кешене саргайтып киптерә. Безнең тормыш шартларында эш белән мәшгуль булган кешенең ялгызлыкны тиярга вакыты юк. Мин янган этажны карап төшим әле. Минем йөрәк яна. Ул анда янган этаж карап йөри. Мин дә янган этажны карап төшим әле. Кулына кружка тотып бүлмәгә олы яшьтәге хатын килеп керә. Бер почмакка барып утыра да ашарга керешә.
Мин сиңа карап торам да. Сез карамагыз. Лизочка йөгереп керә. Жиңеу! Нәрсә? Ниһаят мине алдылар. Фронт бригадасы белән китәм. Шул җиңү буламыны инде. Кемгә ничектер, ә минем өчен. Темная ночь, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Нилочка, әйтеге менә мин әйткән күлмәк шушы инде. Шәп бит, ә? Шәп. Киләчәктә бу күлмәкнең урыны музейда булачак. Әгәр дә аны кигән килеш фронтта батырлыклар эшли алсаң гына, әлбәттә. Ой, көләйдә көл. Үзең киләчәктә булачак герой, ә үпкәләвең савыйларча. Нәрсә? Булдыра алмассың әллә? Менә әйтик, безнең ансамбль көтелмәгәндә генә дошман чолгашында кала. Без коралланып дошманга ташланабыз. Мин пулеметтан. Һәм без чолганыштан чыгабыз. Ата беләсеңме син? Беләм, яралар бәйләргә атырга гайрәт. Болай булгач, синең күлмәк һич шиксез музейда торачак. Көләйдә көл. Эх, син. Күп казытырга иде синнән. Әгәр безнең этаждагы матрос тельняшкасы кигән җигет кайтса, менә монда аңа ипи калдырам. Әйтерсең. Әйтермен. Карале син, сандугаш. Батырлык турында матрос тельняшкасы кигән җигеттән сорар идең. Ничек ул тәүлекләр буена су астыннан чыкмыйча, шартлатылган электростанциянең кисәкләрен бертикләп җыя икән? 3нче каттан бомбежка вакытында кешедән калган әйберләрне төйнәп, Тузикова йөгереп төшә. Хәзер мин сиңа күрсәтермен әле. Син белемле кеше, әйт әле миңа. Компрометация нәмәстә дигән сүзне аңлата ул. Шундый сүз белән мине хурлады дип аны судка бирергә буламы? Һич шиксез, туп-туры судка йөгерәгәр дә инде судны оештырырга өлгергән булсалар. Хәзер күрсәтәм мин аңа компрометациясының нәрсә икәнен. Ничек бу җирән юк сәбәпне бар итеп күп казудан качып калала. Ә син көн, төн 3 улым фронтта. Әгәр башка йомышың булмаса, мин үз эшемә тотыныр идем. Тукта инде. Милочка, иртәгә минем микымның кише буш, интендантлык мәшәкатьләре дә аз. Киш белән сиңа килипме? Гафу ит. Килүебезне теләмәс идем. Микага син бик ашагансың. Аңа мин ашагач, аңа тагылып килүдән сиңа ни мәгънә? Минем өчен Мика. Хәер, минем өчен кайда барсак та бардыр. Мин бары тик Мика үтенгәнгә генә әйтүем килипме? Күрәсең, ул хәтта үтенә, Юк, мондай очрашуның булмавы хәерлерәк. Үзеңә кара. Шәп бит, Искиткеч. Федор керә. Сиңа килгәнме ул? Нинди сөйкемле. Аны минем белән хәзер үк таныштыр. Башка вакытта хәзер бар кит. Саумысыз, Нила. Мин сезне кимсеткәнем, сезнең белән чиктән тыш тырфаслашканым өчен сездән гафу үтенергә килдем. Гафу итә аласызмы мине? Сез фақат шуның өчен генә килдегезме? Нила, мин сезнең үткәннәрегезне онытырга әзер дип әйтергә теләгән идем. Димәк, минем үткәннәрем нәкъ сез уйлаганча булса да, сез мине гафу итә алыр идегез? Сугыш, котышкыч җимергеч кеше белән авылларны, шәһәрләрне җимереп кенә калмады. Исән калган һәр кешенең күңелендә тирән җәрәхәтләре. Сез бик яшь әле. Мин сезне яратам. Аңлыйсызмы? Яратам. Һәм мин сезне югалтырга теләмим. Без бирдән китәчәкбез. Тамбовка. Кушарга? Яшеренергә? Нишләргә соң, кадерлем? Биредә сезнең хактан ташаклар. Мин ышанам, күңелем сизә. Сез яхшы кеше. Рәхмәт. Ләкин мин моннан бер кая да китмәячәкмен. Ирексезләп алып китәчәкмен. Ничек итеп? Чарасын табырмын.
Иңелек хисләрегезне тәртипкә китерү чарасын табыгыз. Чарасын тапканга килдем дә, Мила. Аңлыйсыңмы? Тамбовта искиткеч яхшы күңелле әбием яши. Вакытлыча аңарда торырсыз. Мин сезнең яныгызга кайтып йөрермен. Сон кемне гафу итәргә? Кемне кешеләрдән яшерергә җыенасыз? Хыянәтчене? Немец овчаркасын. Кешеләр аның йөзенә төкерәләр. Малайлар аңа таш аталар. Хәтта берсе граната да әзерләп куйган. Рәхимсезлек диярсезме? Юк. Бу шәфкатьлек. Сез нәрсә сөйлисез? Сез җебеп төштегез. Китик. Качыйк. Оят, Федор. Сез очучы. Хәрби кеше. Кайда сезнең намусыгыз, лейтенант? Сез мине шелтәлисез. Менә ничек. Мин сезне шелтәләргә. Мин овчарка. Ничек җөрәт итәме? Мәгән идем, гафу итегез. Изгелекне аңлый белгән бер стрельщик. Рәхмәтләр укый-укый күкрәгегезгә капланып, гимнастеркагызны күз яшьләренә манчыр дип өметләнгән идегезме? Кем соң сез? Кем? Бу сезгә билгеле. Әллә сез ике кешеме? Мин бер кеше генә. Ышандым. Нәрсәгә ышандыгыз? Хәзер тамам ышандым. Бүлмәгә ашыгып Мария Игнатьевна килеп керә. Шул ук вакытта 3нче каттан Шуфаров төшә. Үзеңне кулга ал, Федор. Әкәш, бу шундый бәхет. Мин аны аңладым. Гафу итегез. Миңа китәргә кирәк. Мила. Бомбежкадан соң җыештырасы күп була. Аңлыйсыңмы, Әкәш? Моңа кадәр күзләренең сафлыгыннан башка Ниланы яклау өчен бер дәлил дә китерә алмыйдым. Хәзер ул горур, олы җанлы. Мине комиссарыбыз шикелле. Димаска. Нәрсә дидең? Ул стрельчик совет законнары турында мораль укыган булып кыланды. Мин барсын да ишетеп тордым. Үскә бүлмәмнең ни дәрәҗәдә җимерелгәнен карарга дип менгән идем. Инде төшкәндә баскычта тукталырга туры килде. Тукталмыйча гына да төшәргә мөмкин иде бит, кадерле Аркадий Игнатьевич. Миңа кызык булып тоелды. Менә сезне инде әдәпле дип атап булмай. Федор, син ул кыз белән элемтәңне үзәргә тиешсең. Эшем буенча сезгә буйсынуымда бик җиткән, кадерле Аркадий Игнатьевич. Кайбер мәсьәләләрдә үземнең бәйсезлегемне сакларга теләр идем. Мин оешмамдагы торгызу эшләренә генә түгел, андагы һәрбер кеше өчен җавап бирәм. Түбәнәюнең чигенә җиттең бит, Федор. Син хатта ул кыз белән ерак хисләреңдә уртаклашасың. Ничек инде син? Аркадий, син башкаларның намусы сафлыгы турында сөйлисең, кайгыртасың. Үзең дә берникадәр генә гадел була бел инде. Федор, гашыйк булганчы ул кызның кем икәнлеген белмәгән. Менә хәзер белә. Һәм ни өчен ул һаман да аның тирәсендә бутала? Һәм мин аның бу кыланышларын тыныч кына хуплап торырга тиешменме? Хәтереңдә тот, Федор. Мин булай да бик читен хәлдәмен. Үз оешмамда туганымны хезмәттә тотам. Син әйбәт эшләсәң генә мине семьячылыкта гаепли алмыйлар. Әгәр дә инде абынсаң, әйдән ул кыз белән элемтәңне үзмәсәң, һич шиксез абыначаксың. Икенең берсен сайла, Федор. Я эш, я ул кыз. Барыннан да элек сезнең ни өчен борчылганыгызны аңладым, кадерле Аркадий Игнатьевич. Мин сине кисәттем, Федор. Бөек хисләрнең иң катлаулы гаммасы. Әнкәй, хәзергә хуш. Менә бит ул яшьләр, Теләсә кемне сөяләр, теләсә кемгә гашыйк булалар. Ярый сугыш, югыйсә Шул ук яшьләр сугышта кан коя, һәлак булалар. Мин ераккарак һәм тирәнгәрәк карыйм. Мин аларның нәрсәгә омтылуларын күреп торам. Алар машы. Әле син политработник түгел, югыйсә. Безнең идеаллар эстафетасын кая алып баралар алар, Федор,
Ул эстафетаны өздіксіз сибілген зенит утлар аша атакаға ташланган мессершмиттларны шигенерге мәжбүр итә Берлинга, Көлінга, Гамбург һәм Кенигсбергка йөртте. Без революция ясаган ул зур мораль капитал туплады. Алар сеңлеккәйем. Ванкайым. Революция ветераннары исеменнән сөйләп, син үз өстеңә бик зур җаваплылык аласың түгелме? Әгәр дә ялгышмасам, син бу хукукка фақат үз иреңне генә хаклы дип саный идең шикелле. Шулай санарга ныклы нигезләрем бар иде. Ә синең өчен, Аркадий, ömrün boyu xavf-xatardan şitta yaşap, yıraqtan тұрып qına başqalarını iretü de, alarını hüküm etü de bir de şitin bulmadı. Min şitten тұрып qına? Min ömrüm boyu tüzüdüm, ömrüm boyu icad ettim. Arkazi, nişik tüzügenini yaxşı bilem. Улыңның үшін миннән алмақшы буласың. Менә әйткән иде диярсең, әгәр дә инде ул бу дуамаллыгын ташламаса, һич шиксез абыначак. Әййәйе, абыначак. Аркадий. Нила кайтып керә. Нила, сез Федор белән ишкерсез сөйләштегезме? Ул аңа лайыклы. Федор шиктән тыш бер катлы, ышанучан. Сез аны миннән саклап калырга телисезме? Мин аңа бәхет телим. Ә бит сез аның хәрби самолетта очуына каршы килмәгәнсез. Аның самолеты тирәсендә зенит снарядлары ярылган. Ә сезнең тирәгездә ташлар бөтен шәһәр халкының нәфрәтле карашы. Ә бу инде зенит снарядларына караган вакытта күп мәртәбәгә куркынычрак. Тора-бара барысы да уза. Снарядлары да, нәфрәтләре дә. О, сез оптимист. Каян килә ул сезгә? Зур өмет белән яшәүдән. Сез чыннан да нәрсәгә булса да өметләнәсезме? Мин чыннан да өметләнәм. Беренчедән, мин институтны тамамларга уйлыйм. Аннан, беләсезме, минем үз гомеремдә берәүгә дә әни дип дәшкәнем юк. Әмма минем хәзер ышанасым килә. Мин барысын да булдыра алам. Бөтенесен дә. Мине тормыш өйрәтте. Бу күз яшьләрегезнең ихлас күңелдән булуын бик теләр идем. Кайда? Нинди күз яшьләре? Сез яраландыгызмы? Шампанский бәкәсеннән генә булмаса инде. Юк, бу пуля ярасы, мин хирург. Демәк, овчаркаларга да аталар. Дошман пулясы да үзебезнең пуляларда берүк эз калдыралар. Бүген кич гаҗәеп матур. Сугышка чаклы менә шундый кичләрне бик ярата идем. Мария Игнатьевна нидер сизенгәндәй ашыгып чыгып китә. Әнекәем. Ишектә Митрофанов күренә. Сез кемгә? Митрофанов. Иптәш Митрофанов. Исәнме, кызчыгым? Бирегә һәр минутта килеп керүләре мөмкин. Хәтереңдә тот. Мин госпитальдән туганнарымны эзлим. Тыңлыйм сезне. Тыңлайсың. Нинди кудрәт, нинди порох ярдәмендә аяк өсте тора аласың әле син? Мин үзем дә белмим. Батыр сугышчан сеңелкәем минем. Дәһшәтле юлларны уздык без, уйладык җиңү хакында. Үз кешеләрең арасында берничә көн дошман булып яшәүгә караганда, дошманнарың арасында берничә ел яшәү җиңелрәк.
Ғарур барабанчыбыз син безнең. Беләм, барысын да аңлыйм. Ниндидер Тузикова овчарка булып күренү бер нәрсә. Ә менә Федор Абрамов сине чын мәгънәсе белән ярата шикелле. Мин бу хакта уйламаска тырышам. Сөз бирәм. Сүзеңдә тора алырсыңмы? Беләйдем. Ышанайдым. Шулай да ышанычым ныграк булсын дип үзем килдем. Игътибар белән тыңла. Иң мөһим алда. Немецлар фронт белән янәшә территорияда хәрәкәт итү өчен бик көчле агентура челтәре калдырганнар. Тик менә араларына ничек үтеп керергә? Иң мөһиме вакыт көтми. Без андый банданың бырнастыбызда хәрәкәт итүенә түзеп тора алмыйбыз. Тотыныр бер урын бар. Интендант хезмәте капитаны Михаил Ставинский. Бу исем сиңа таныш түгелме? Иптәш кызымның Лизочканың дусты ул. Лиза аны Мика дип кенә йөртә. Без инде танышкан идек. Менә хәзер шул Мика ни өчендер минем белән очрашырга тели. Менә шул Мика Ставинский немец разведчигы Фридрих Бренек. Бишара Лизочка. Без комендатура ярдәмендә аның документларына тикшерү уздырдык. Шуңа күрә ул үзен шәһәрдә бик иркен тота. Нишләп соң ул игътибарын миңа юнәлткән? Бренек немец коменданты Отто фон Раннертның нинди шартларда үтерелүен ачыклау өчен мөһим задание алган. Белгәнеңчә, фон Раннерт зур һәм әһәмиятле фигур иде. Немецлар аның үлеме белән җиңел генә килеш алмаячаклар. Әгәр дә инде Раннертны үтер алганнар икән, димәк безнең штабның эше начар оештырылган. Димәк, руслар безнең бөтен планнарыбызны да беләләр. Менә шуның өчен дә без шәһәрне кулга ышкындырдык дип фикер йөртәләр алар. Кыскасы, фронтның бу участогындагы уңышсызлыкларын да алар Раннертның үтерелү факты белән бәйләп аңлаталар. Ә син ул фактның тере шаһиде. Бәлки, немец разведкасына минем шаһит кенә булмаганлыгым билгеледер. Юк, алар синнән азгына да шикләнмиләр. Шуңа күрә дә Бренекның бөтен игътибары сиңа тупланган. Ә безнең бурыч ул кабер казучына юнәлешен югалтырлык итеп бутарга. Бренек үз агентларының җыйнала торган урыннарын яхшы белә. Без даннан файдаланырбыз. Аның артыннан үкчәсенә басып күзәтеп барырбыз да. Ул үзенең кайда буталганын сизмичә шәбәләнеп йөргән арада дошман агентурасын бер-бер артлы туздырырбыз. Нәрсәдән башларга? Беренчедән сиңа аның белән очрашырга. Дворник кайда? Биттеме? Битте булса кирәк. Ай. Безгә синең белән алдан ук килешеп куярга кирәк. Синең чын йөзеңне, кем икәнлегеңне ачарга туры килгәндә дә, башта бер кеше генә, бары Федор гына белергә тиеш. Бу турыда мин сиңа хәбәр итәрмен. Я булмаса записка җибәрермен. Ротфронт. Ротфронт. Сез Әлмәт татар дәүләт драма театры артистлары башкаруында драматург Афанасий Салынский әсәре буенча куелган «Кайда күрдем мин сине» дигән спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше бүген 13 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Программа Татмедиа Республика матбугат һәм гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән әзерләнде. Казан сөйли. 13 сәгать 10 минут. Әдәби драматик тапшыруларыбыз дәвам итә. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Әлмәт татар дәүләт драма театры артистлары башкаруында драматург Афанасий Салынский әсәре буенча куелган «Кайда күрдем мин сине» дигән спектакльнең соңгы икенче өлешен тәкъдим итәбез.
Тузикова бомбоубежищедан бүлмәгә менеп, өстәл әзерлей башлый. Зоя үзенең бүлмә ишеге төбендә йоклап ята. Ярар, хәзер бу өстәлне мондарак күчереп куйыйм әле. Һәйбәт булыр бу, булды. Зойка, нишләп син монда йоклап утырасың? Күр әле син моны, караны, җимерек таныклар Зойканың тәмам җелеген суырганнар. Бүлмәсен ашып керерлектә хәле калмаган. Зойка, тор әле. Кит әле. Аш әле күзеңне. Кит әле, миңа төнге сменага. Төнгә? Әле яңа гына көч хәл белән кайтып кирдең бит. Эй, гүр газабы. Уян әле, аш әле күзеңне. Төшемдә Алёшкамны күрдем. Ә син, җаның юк синең. Ә син нигә монда утырасың? Нигә син бүлмәңдә түгел? Ачкычны югалттым. Ну, Зойка. Нинди якты. Бу дала дигдин тырышлыгы юкка китмәгән. Зойка, дөрес. Электростанциябызга жан керә. Керә, Зойка. Бу чаклы бай өстәл кемнеке? Колбаса. Мин берне генә. Юк, стоп. Нилышкага кунаклар килде. Кайда соң ул кунаклар? Кунаклары да Нилышка үзе дә подвалда. Яңа җыр өйрәнәләр. Тревогның ат буе булмады бит әле. Ишетмәдем. Зенеткалар аткан ишетмәдеңме ни? Ансын да ишетмәдем. Алёшкам белән сөйләшеп бетергә ирек бирмәде. Зойка, ачкышыңны югалткансың икән, ишегеңне ват. Жәл, ишеге иде. Алайса бар, подвалга тәгәрә. Шунда Алёшкаң белән дә сөйләшеп бетерерсең. Зойка, хәзер минем синең белән маташырга вакытым юк, беләсеңме? Әнә хәзер кунакларын ияртеп, Нилышка менәчәк. Нәрсәле син Нилочка да Нилочка? Быткагыз пешә башладым әллә? Алай-балай була калса, син заводың белән китәрсең дә барырсың. Ә менә миңа монда фашизм астында каласы була. Юк. Шәһәрне бирмәячәкбез. Хатыннар радиосы яхшырак белә. Әгәр немецлар яңадан шәһәрне алсалар, кем белә, Зойка? Бәлки миңа тагын шушы овчарка белән янәшә яшәргә туры килер. Үзебезнекеләр яңадан шәһәрне алганчы. Кагаз бир әле. Алёшның честенә язам. Хатларыма җавап юк. Ярый, Зойка. Хәзер мин сиңа кагаз бирәм. Мәле, Зойка, бар тизрәк подвалга тәгәрә. Анда фонарь яна. Бар. Зойка. Бүлмәгә Ниланың кунаклары Мика Ставинский белән Лизочка керә. Әйдәгез, кадерле кунаклар. Рәхим итегез, Нилышка. Карабыз әле. Безнең полкка өстәмә. Сөйкем. Тик бераз күзләре генә талчыккан. Зоечка, безнең компанияга рәхим итегез. Таныш булыгыз, минем дусларым Мика Ставинский. Пьер Безухов. Карагызчы, таптанып торуына кадәр шаган. Дусларым, күршемнең исеме Зоечка. Рәхим итегез. Рәхим итегез, кадерле кунаклар. Әйдәгез әле, әйдәгез. Зоечка. Нинди шатлыктан бәйрәм итәсез әле сез? Зоечка, бер генә йотым эчеп җибәр әле. Кит! Бәлки шушы моментта минем Алёшкам кан эчендә үлем белән тартыша торгандыр. Ә сез офицер бит әле җитмәсә. Мика, сезнең тәртибегезгә икеле. Сиңа берле. Усак козгы. Немец овчаркасы. Кәефләнә, сеңә. Бу минем табигый халатым. Овчарка дигәнне ничек аңларга? Элек немецлар белән кыйрык булгаган. Хәзер менә үзебезнекеләрнең башын әйләндермәкче. Гафу итегез,
Миканың белән түгел, ул минем белән. Ишүләр. Аз гына булса да синдә кешелек сыйфаты калгандыр дип уйлыйдым. Карале. Сен. Эшминшәдә аягыңда шат басып торасың. Энтузиастка. Тагын. Генә мәртәбә. Безнең җырларны җырлаганыңны ишетсәм, бәреп үтерәмен. Зои чыгып китә. Мика, ул немецлар белән будалганмыни? Бу бик компанияда пышылдашырга ярыймыни? Шакир. Тәрбияле булуымыз өчен эшләбез. Рәхәтләнеп эшләбез аны, Нилышка. Көнләшәм әллә? Мин көнләшәм. Ой, политик яктан тотмаксыз бәндәсе. Сезнең белән күңелсез. Җырлыйбыз, Наталья. Әйдә, Нилышка уйнап җибәр әле. Фронтовой привет! Круглик килеп керә. Ставинскийны күрүгә фотоаппаратын аңа юнәлтә. Чыгып китегез! Совет офицеры компаниясында да төшерегез әле мине, Немецлар килгәч, бу фотолар өчен миннән бер капчык акча кайырырсыз. Дусларым, таныш булыгыз. Бу Силантий Круглик. Минем шәхси фотографым. Һәр адамымны тарих битләренә теркәп бара. Мин соңгы тапкыр килдем, фрау Нила, алыгыз 1000-гә бирәм. Берсен генә күрсәткәндә дә мине юкка чыгара торган негативлар өчен 1 генә 1000. 1000. Оккупация көннәрендә ватанына хыянат итүче Нила Снежко. Круглик. Немецлар килеп җиткәнчә тизрәк кулдан ычкындырырга тырыша. Мин негативларны сатарга телим. Сезгә билгеле булганча, фрау Нила, мин теләгәнемне генә эшлим. Мәгез, ишегез. Моны телим. Браво, Мика. Телим. Мәзәк сүз. Вино телим. Димәк, сез куркыту белән шөгыльләнәсез. Менә инде ишетергә теләмим. Менә бу француз коньягын каян алдыгыз? Менә беләсем килә. Менә минем сиңа җавап бирәсем килми. Ничек батырчылык итәсең? Примитив. Мика, мине фронт ансамбленнән куачаклар. Мика, сез Лизочкага төс түгел. Сез мине иркәләгез. Воздух! Фашист кызгына! Подвалга төшәргә телим! Без подвалга! Мика! Югалтыр әйберем юк. Оккупация вакытында күп газаплар кичергәнсездер, ахрысы. Мондый сорауларга җавап бирү мине туйдырды инде, Мика. Агымман сезгә, офицер кешегә, бәлки әле үзегез партия членыдыр да, минем белән бер компанияда эшеп утыру. Мин Гестапода тәрҗемәче булып эшләдем. Аңладыгызмы инде? Мин уйламаган идем.
Ничек шүрләп калдыгыз, капитан? Без бит монда икәүдән икәү генә. Рәхим итегез. Сез немецлар белән дә үзегезне шулай тоттыгыз. Сез немецка охшагансыз, валлаһи. Нәрсә белән? Нәрсә белән? Ләкин охшагансыз. Шаяртмагыз. Ничек читкә китеп утырды? Мин сезгә аз гына да ошамыйммыни соң, Тияр Безухов, Немецлар белән күңеллерәк идеме? Шәп хайваннар. Ая. Аларның шактый безнең җирдә ятып калды. Безнең солдатларның һәм партизаннарның йөрәкләрендә кабынган үч алу тойгысы. Изге тойгы. Теге безгеләрнең бер генералны үзенең йокы бүлмәсендә мине белән шартлатып үтерү вакыйгасын хәтерлисезме? Бу шулай ук изге үч. Мин аны хәтерлим. Отто фон Раннарт. Шын мәгънәсе белән ярткыш, кансыз иде. Фон Раннарт. Барлык газеталар язып чыкты. Безгеләр ничек әмәлен тапканнар, Аның бит сакчылары да булгандыр инде. Газеталар. Нәрсә ул? Сез нәрсә әле мондый хәл турында? Газеталарда чын дөресен язалар дип уйлыйсызмы? Әйдәгез. Тагын берәр рюмка. Эш пуша. Безнең совет матбугатына ышанырга күнеккән. Бу теге генерал фон Раннерт белән булган шикеллесе ничек икәнсең, Агар төшсә йолдызлар шул кызның янына, җылына шат җаны Ничек дип әйтергә инде? Отто фон Раннартның адъютанты булып, безнең кеше, безнең разведчик хезмәт иткән. Обер-лейтенант Шпайгер фамилиясе белән. Мин ул бәндәне шәһәребез азат ителгән көнне үк очраттым. Безнең хәрби формада. Обер-лейтенант Шпайгер, Беләсезме, шул хәтле курыктан соң үлгән кеше терелгән. Теге вакытта бит аны барысы да генерал белән бергә үтерелде дип сөйләделәр. Ул күрәсез рәхәтләнеп йөри бирә. Менә газеталарга ышаныгыз инде. Шу. Каршында аяқтай күренә бер егет. Кызының күнайрәген дирли ялкын кебек. Мөмкин түгел. Сез ялгыш күргәнсез. Ника, кадерлем. Мен ул адъютантны сез уйлаганга караганда күп мәртәбәгә якыннанырак белә идем. Һәм сез аның белән
сөйлештік істі. Ол ақмақ мені бүтінлей танымамышқа салышты. Әмен ана, аты жолы білән. Рахметіңіз. Білесіз ме? Сіздің көзлеріңіз ұят біле тұрған көзлер. Бұның шармы не? Сізге ышанырға бұлама. Мөмкин. Ахана, Ой, Нилышка! Қайда сен, Нилышка? Ой, қатып ойлай яздық подвалда шындай салқын. Зойка нешек түзе тұрғандыр анда білмеймін. Жылыт әлі біраз ғына, Нилышка. Капитан, отбой нешіктіңіз ме? Қаралы, Нилышка өзі культурный ғана күші, әшкенде мәші кебек шәпірт кетіріп іші. Мен де әшім әлі, Нилышка бек күшідім. Лизочкам үпкәләгән мәллә? үпкә рәнжіш қатнаштырылмаған саф мәхәббәт ішіні шегәлі Ника. Менә? Аркадий Игнатыч! Рахим итегіз, Аркадий Игнатыч, біз... Ғафу итегіз, менің уақытым жоқ. Қай бір мәғлуматларға қарағанда, неміслер енді шәһәр шетіне өп келіп жеткенлер диярлік. Құтышқыш, Мика, сенің өз шастыңны таба алмауың да мүмкін. Минем час резервта. Һәм мен паникаға берергә кирәк түгел. Ниһаят 41-нче елда түгел. Шол мына 41-нче ел түгел. Ә мына бирдә калган дошман койрыклары рәхәтләнеп хәрәкәт итәләр. Дишәгенә генә Құрал склады күк качты. Бүген Тимер юл күперенә мине куйган булганнар. Дошман самолетлар вокзалны нәкъ менә эшелоннар килеп туктаганда гына бомбага тутып китәләр. Аркадий Игнатыч, сез китәсезме? Әйе, китәм. Каясың, өйдә кибри торган башмакларны таба алмыйм. Сез күрмәдегезме? Аркадий Игнатыч, мин мебель булдым бит әле. Сезнең булай кәеф сафа кырып утыруыгызны Федорның күрми калуы бик кызганыч. Соң булса да кем икәнегезне белгән булыр иде. Рәхим итегез, татып карагыз. Шын мәгънәсе белән бозыклар оясы. Кайда ул бозыклар оясы? Монда минем бүлмәмдәме? Ишеттегезме? Ой, шайтан урган карт манак. Паникер! Ника, мин алайса үзем генә китәм. Ярый, Ника. Киткән кеше китә берсен, без үзебез генә күңел ашарбыз. Менә ичмасам, Күңел ашарга икән. Күңел ашарга. Әдәгез. Ника? Тормышның матурын тілеймін. Тля. Фрау Нила, стәл үстіне. Стәл үстіне? Фрау Нила стәл үстінде биешек. Арақты шешелер арасында нәфис аяқлар. Фрау Нила, стәл үстіне. Нәрсә, мине стәлемнең лагын бітіртір деп ойлайсың ма? Мин шулай тілейм. Мин аңа түлеймін. Менә, негатив бар, 1000-лік. Мин аларны юк итәчәкмен. Фрау Нила, стәл үстіне. Музыка! Юк! Шәррәк еш. Мин шулай тілейм. Фрау Нила, стәл үстінде. Шәррәк еш. 2 минут. Кирәкми Круглик. Күреп торасыз иш. Күзләре оят белә торган күзләр. Шулаймы? Нила хәрабәләр артына кереп, чишенеп чыга. Сіз қазір шақ қатырғыш тамаша көрешексіз. Шақ қатырғыш! Шырпы! Ихтибар! Апля! Фрау Нила, стәл үстіне! Музыка!
Фейерверк! Фейерверк! Тағын! Бәрмің іштесін кет, бәрмің! Туктагыз! Бер биегәндә 1000 сум. Иптәш фотограф, мин 10 тәңкәгә дә бирим. Бүлмәгә Федор килеп керә. Мондый биюне карамаска мөмкин түгел. Нигә тукталдыгыз, Нила? Сез җитәрлек дәрәҗәдә талантлы бисез. Сезгә ошанымы? Сез кай вакытта үзегез... Музыка! Җитәр! Мин акыллы сүзләр укыганда сөйләгәндәме? Әллә менә шушы кыяфәтегездәме? Акыллы сүзләрне сезгә абыегыз бик шәп укый. Ана өстәл өстенә менеп биеп күрсәтсен. Немецлар алдында мондый номерларыгыздан әлбәттә дан казангансыздар. Шулай ук руслар алдында да. Мәсәлән, сезнең каршыгызда. Әллә тоздамы? Аңлашыла. Мораль тәэсир иткән музыка! Мин рөхсәт итмим. Хәзер Европа тәрбиясенең нинди икәнлеген мин яхшы күрәм. Юк. Син күргән кадәресе әле аның Европа түгел, Азия гына. Менә минем ниләр күргәнемне син белсәң. Француз королларының подвалларында 100 ел сакланган биралар иштем. Мин имчат автомобильләрдә йөрдем. Мин... Сез бөек идеялы ташлар. Ich bin ein freier Mensch und ich verrachte euch. Китегез. Барыгыз да китегез. Ялгызым гына ишәм. Ялгызым гына дим. Кит минем күз алдымнан хашарат. Монда хәзер барысы да минеке. Юл бирегез. Мин узам гашыкларны талаштырам, өйрәнгәнне артам. Барысы да подвалга йөгерә. Бүлмәгә Федор килеп керә. Нигә сез дә подвалга йөрмисез? Сөйкелем минем, кадерлем. Дәшмә. Миңа хәзер ничек авыр икәнлекне белсәйдегез. Юк, белмим. Белергә дә теләмим. Минем ялангач кыяфәттә өстәл өстендә бигәнем юк. Мәхәббәт турында авызымнан чыккан бу сүзләр гомеремдә беренче тапкыр. Ышаныгыз минем сүзләремә. Ант итәм, Федор. Син. Юк. Китүем хәерлерәк. Кулларымны пычратасым килми. Федор. Безнең бу очрашуыбыз соңгы тапкыр булыр дип куркам. Синең шикелленә җир йөзенең мөгаен күргәне юктыр. Безнең өлешкә тигән газапларны, батырлыкны җир йөзенең күргәне булдымы икән? Федор, мин сездән бер нәрсәдә хәтта бер генә минутлык ихтирам да таләп итмим. Мин сезнең карашыгызда һәм бу миңа аңлашыла. Мин синең үткәннәреңне оныталырмын дип өметләнгән идем. Юк, бер кашан да оныталмас идем. Бик күп нәрсәләрне гафу итәргә мөмкин, ләкин илеңә, халкыңа хыянат итүне бер кашан да. Хәзер әйтеләчәк сүзләремне үтенәм сездән. Хәтерегездә калдырыгыз. Онытмагыз. Мин сезне яратам.
яратам. Бірінші, ұшырақлығына ұшырашуымыздан соң, сіз мені ізләп жүргенде, мен сізден қашып, яшырынып кына, ерақтан кына сізге қарап тұрдым. Мен сізге ғашық болудан қорықтым, ғашық болудан мұны ұнытмағыз. Ләкин мен сізні күттім. Сізнің мені ізләп табасығызға шандым. Әне, шушы ярым жимрік таш тартмаға урамнан қылмақ өріндісі өткәрдім. Сізнің келуіңізге яши тұрған пұшмағымны тағын не білән безе алайдым соң мен. Фотолар, алар артығы білән іштәліктілер. Тағын біріңе сөз. Қазір мен сізді тағын да күшнірек яратам. Әне шындай қырыс, усал, келешмәушән болуғыз үшін яратам. Абыйығыз қошқанша құрқақлықтан, екезділіктен түгел юқ. Сіз барысында ерәгігіз аша үткәрдігіз. Бұлар бейт, шын кіші сүздері, шын кіші таушы, шын кіші көзлері. Не үшін соң сіз, нендедір бүйік идеялы ташлар турында қышқырындыңыз? Нәрсе болса да айтығыз зинһар. Мен сізін аңларға тілейм, үзгәләніп аңлайсым келі. Ләкин сіздің көзлеріңіз, һәм сіз шынлап та яраттасыз мы мені? Усал шағыздағына, келешмәушән болғандағына. Ол шағында мен сізні өтірерге тиеш. Ең зор усаллық шол бейт. Әміне енді мұнысын ішлерге керек мен. Нешлерге сын? Күтәрге. Нәрсе күтәрге? Сұғыш, үзліксіз күту деп язған алдыңғы қарашлы бір неміс язушысы. Рота кухнясын күтәсің, қайшан үтірірлер деп күтәсің, сүйген кішіңнен хатылар күтәсің. Yok, шайтан ұлғыры. Бары бір мен сенің сіріңе түшілешәпмін. Кім екеніңді білірмін. Бары бір. Рот фронт. Иптәшләр, вакытлыча дошман тылында калган совет җирендә яшерен эш алып бару өчен мин беренче курс студенткасы Нила Снежконы тәкъдим итәм. Ул немец телен бик яхшы белә, батыр йөрәкле комсомолка һәм чын иптәш. Алга, иптәшләр! Рот фронт, рот фронт! Бойка, төш әлі, төш! Не эшләмәкче буласың, төш диләр сиңа. Ошалай имеш. Төш улым, төш. Кемешен нашарлык эшләргә җыйнасың кемгә? Китегез дим! Күрәле, әйдәгез әле, әйдәгез. Шулай күрәле син аны, Уф. Бу хәшәрәт. Мине мут белән туйынсымы? Мине флоттан хәрби хезмәтеннән айырдылар. Хәл алырга дип су өстенә дошканым юк. Елга төбендә. Караңгыда утырсың, сукыр лампасын яндырып. Безгә дә сукыр лампамы бар? Үзең нәрсә белән? Үзең. Карале, минем утым овчаркага яктырта бит. Безнең белән бер кояш астында кемнәр генә яшәми? Болай булгач, овчарканы куарга кирәк моннан. Дөрес әйтәсең, Бойка. Зарарлы хәшәрәт буларак куарга кирәк аны бу йорттан. Син, Зойка, шуны яклаган буласың, яхшылык хакына янәсең. Әнә, җимерек стенаны бер үзе дә башлады. Аны ничек аңлыйсыз, әйтегез. Гадәттән тыш дулкынланган Нила кайтып керә. Иптәшләр! Безнекеләр Белгородны алганнар. Исәпсез-хисапсыз трофей. Бик күп
Пленныйлар, бүгін Мәскәүдә салют! Ә синең ни катнашың бар бу шатлыкта? Әйе, алдық. Киләчәктә дә алырбыз. Башкаларга да булышырбыз. Бүтән җиребезне азат итәрбез. Нәрсә? Сез мине шатланудан тыясызмыни? Ә бәлки миндә дә совет тәрбиясеннән нәрсә дә булса калгандыр? Яба үзеңне. Ох, морячок! Синең дә характерың бармыни? Кагылып кына кара. Кагыл. Кадерлеләрем минем! Кадерлеләрем! Без аңамы? Немецлары шәһәрдән ерак-карак кугач, без кадерле кешеләргә әйләндекмени? Мин бер нәрсәне онытмаячакмын. Шулай кирәк тә. Онытма. Әгәр дә мин онытмыйм икән, син монда минем шәһәремдә яшәмәячәксең. Яшәмәячәксең, Зойка. Дөрес әйтәсең, Зойка. Бер кыз баланың офицерын тартып алды. Бер архитектор гына җитмидер имени сиңа. Әйдәгез әле. Зоя! Алёша. Алёшенька. Алёшенька! Синме бу? Синме бу? Мин инде Зоя. Исән. Намуслы килеш көтте. Сүз әйтә алмыйсың. Тирән тылга барабыз. Челябинскига яңа танклар алырга. 3 сәгатьлек отпуск. Ой, нинди аз. 3 сәгатьме? Хей, Зойка, 3 сәгатьтә туй ясап алырга була. Булар барсы да синең күршеләреңме? Әйе. Саумысыз якташлар. Исәнме? Исән монакай. Исәнме? Окоплар казыдың монакай. Ярылганнар. Ә син, җирән блондинка. Һәр кемнең үз эше. Амаряк нишләп кыры җирдә? Су астында братишка. Электрогесны кыйпылчыкларыннан җыйный. Түземлегең өчен рәхмәт. Синең хезмәт фронттагыдан да урак. Рәхмәт. Күпне күргән, хөрмәткә лаеклы йорт бу. Туктале шибәркәй. Карале нинди тәкәббер күрешең. Минем белән танышырга да теләми. Берәү артык булса ни дә, ким булса ни. Туктале. Тукта. Кайда күрдем соң мин сине? Алёшенька. Сабрит Зоя. Кайда очраттым соң мин сине? Ә мин сезне беренче тапкыр күрәм. Немец овчаркасы ул. Аңладыңмы? Овчарка? Алёшенька. Алёшенька. Яр. Барысы белән дә таныштым. Хәзер дөрес. Минем мондагы бүлмәм элеккегесе күк түгел. Җитмәсә менә ачкычны югалттым да ишекне батып ачарга туры килде. Аннан ишекне бөтенләй урлап киткәннәр. Йә, нәрсә шаккатып калдык әле без? Әйдәгез, таралыштык. Минем базарга барасым бар икән, әйдәгез. Зоя. Комендатурага киттем. Әйдә, Боркайда. Әйдәгез. Зоя. Алёшенька. Рахим ит. Алексей белән Зоя бүлмәгә кереп китә. Нила үзе генә калгач, куеннан кичкенә генә кәгазь чыгарып укый башлый. Эш яхшы тамамланып килә. Тагын аз гына калды диярлек. Сезгә Браник белән очрашу кирәкми? Аңа карата чарасын үзебез күрербез. Әгәр көтелмәгән куркыныч туса, аны юк итә аласыз. Митрофанов. Нила кәгазьне яндыра. Бүлмәдән Алексей белән Зоя чыга. Алёша. Алёшенька. Әйе. Әйдә яңага. Мин дә
машина су кірмін, еме? Әйді, Алешенька. Әйтіңіз әлі, исемігіз нешік сіздің? Алеша. Сабрин Зоя? Башқаларға бек ерте күзата башладығы станкист. Аның исмі Нила Снежко. Әйді, Алешенька, әйді. Нила Снежко. Хатırladım. Барсын да хатırladım. Нила Снежко бет, шулай ма? Шулай да болсын дей. Тоқта. 41-ші елына бізді һәм біздің батальон егетлерін чылғаныштан сіз алып шықтыңыз бейді. 41-нің күзінде Харьков астында фронтнені саша. Бұл факт менің биографиямнан түгел. Федор кірә. Сен нәрсе көзге түтін жібересің? Біздің үшін ұнларша тапқыр өз тұрмышығызына қорқыныш астына қойдығыз бейді. Қойдан ұзу яқфырақ болғанын білу үшін неміслер білән өздерінше сөйләшә едігіз. Шыннан да шулай ма, Алешенька? Шул, өзі башымны кесерге берем. Менің тұрыдан яқшы ойлаушы кіші табылды. Рахмет. Бәлки мұндан соң артымнан тікіріп қалудан тоқтарлар, Ләкин бұл әкият менің тұрыда түгел. Сіз мені кімге санайсыз? Мен яраландым. Таның ішінде де яндым. Әмма ләкин башым өз орнында. Илюха Кульновны хатırlайсың ба? Нинди Илюханы? Сержантны. Қазір лейтенант енді біздің взвод командирі. Илюха Кульнов. Ұзын бойлы. Кең желкелі. Сен нәрсе қыланасың? Шибер көзлі шайтан. Мені сержантлар бір вақытта да қызықсындырмадылар. Әйттім бітмейсің, Алеша. Әйді, Алешенька, әйді. Федор, мұны нешік аңларға? Бик көп сөзләр әйтергә кирәк иде. Ләкин сіз Нила, полковник Митрофанов мине үз янына махсус шақыртты һәм Шулай. Нила. Федя. Менә хәзер без бергә. Гафу ит. Йомшаклык күрсәттем. Курку белмәс, батырым. Кешеләр арасында ялгыз булган кеше, әйтерсең лә, ул бу дөньяда яшәми. Әйтерсең лә, ул бөтенләй юк. Нила, синең җилкәдәге йөкнең тамчысын гына булса да үзем ала алсам икән. Миңа хәзер җиңел булачак. Син яшерен сузылган җеп кебек мине кешеләр белән бәйләячәксең. Ах, үзебезнекеләр, совет кешеләре белән кешеләрчә әйтеп сөйләшү өчен, мәзәкләр тапылдап көлешү өчен, җырларга никадәр зар булып яшәгәнемне белсәң икән син, Федор. Нила, хәзер мин синең күзләреңә менә шулай текәлеп, шикләнмичә, ышаныч белән карый алачакмын. Нила, Митрофанов сиңа моннан күчәргә рөхсәт итте. Күчәргә? Кая күчәргә? Каршы килмәсәң, минем яныма. Кадерлем минем. Нила, Митрофанов ашырга кушты. Сәгать 4-кә Кутузов урамы чатына машина җибәрмен диде. Син бар, бир нәләремне җыйный башла. Федор, бәлки бергәләп каршыларбыз. Тизрәк җыйынсаң, моннан да тизрәк китәрбез. Нила. Беләсеңме? Без парк янында яшәячәкбез. Мөгъҗиза белән генә исән калган безнең йорт. Исән калган дигәчтә, барысына түгел инде. Митрофанов ашырга кушты, Нила. Бар. Федя. Ашырга. Тиз генә яшергән җиреннән пистолетын ала, обоймасын тикшерә.
Аяк тавышлары ишетеп яшеренә. Бүлмәгә шашынган кыяфәттә өс-башы, чәчләре тузгыган Ставинский килеп керә. Sensiz Mika! Ay Allah'ım! Yüzümüz neydi o şullu? Lizочка рәнҗетте ме? Әллә начальствоңыздан эләкте ме? Ах, төшендем. Баш төзәтергә өлгермәгәнсез. Шыгамлыгыз алдында башыям. Фройлен Снежка. Мика, сез елмайганда сөйкемлерәк күренәсез. Беренчедән минем Мика түгел икәнлегемне сез яхшы беләсез. Икенчедән минем вакытым юк. Ничек инде сез Мика түгел? Кулыгыз җиңел булды, Фройлен. Мин хәзер Фредерих Беренекта түгел. Юк, сез ни сөйлисез? Сезнең тырышлыгыгыз аркасында мин хәзер мәет. Әйе, шулай, Фройлен Снежка. Мин хәзер полковник Митрофанов агентларына караганда үз ватандашларымнан ныграк куркам. Үзем йөрим, үзем безнекеләрдән мине кем үтерәчәген белмим. Тик шунысы гына аермачак. Кемгәдер аңгыра, бәхетсез Беренеккә карата чыгарылган хөкем карарын җиренә җиткерергә боерылган. Мика, сез... Юк, бу мөмкин түгел. Сезгә врачка күренергә кирәк. Мин сездән куркам. Миннән куркырга сезнең җитди нигезләрегез бар. Минем төзәтеп бетерә алмаслык котышкыч фаҗигам сездән башланды. Бер минеке генә булса бер хәл иделе. Иң яхшы агентларымның башына җиттем. Мин тиле генерал фон Раннертның адъютанты чыннан да совет разведчиге булганмы юкмы икәнлеген ахмакларча тикшерүгә кирәк булган. Менә шуннан башланды да инде. Әйе, Митрофанов һәм аның хәйләкәр шифа җәтмәләренә оста кырганнар. Ул җәтмәләрнең беренчесе сез. Мика, мин кычкырам. Әйтмәс, Фройлен! Сезне бик саклыйлар һәм бәялиләр. Шуңа да карамастан, әле мин хәзер генә сезнең җан сакчыларыгызның берсен суд торбасына тыгып калдырдым. Киңрам, буш ишкем юк. Атлы кыз бер үзе. Туңа бүләклек салкын. Любенштрассе. Райсинска! Мәйткә! Хөрмәт! Йөзеннән генә булса да кылынудан туктагыз. Яхшы. Сез нәрсә телисез соң, мәйет әфәнде? Сезгә билгеле булганча минем бердән бер теләгем. Ай! Никакымшанмагыз. Тантана итүче Мархон. Шул чак баскычта Шуфаров күренә. Сез уйлаганча ук нечкә күңелләрдән түгел мен. Күпренке сүзләр сөйләп тормыйча гына әйләндереп салырмын. Сез нишлисез? Шуфаров Ниланың пистолет күтәргән кулына ябыша. Ул арада Ставинский Нилага атарга җыена. Мария Игнатьевна йөгереп керә. Нәрсә булды? Ставинский хәрабәләр арасына кереп югала. Көнләшү. Тагын нәрсә булырга мөмкин? Менә бу стрелчик капитанга пистолетын сөгән иде. Бирегез монда куралыгызны. Ул уенчык зажигалка гына. Немец уенчыгы. Нила, кем бар анда булышыгыз тизрәк. Ой, мискинкәем. Тизрәк. Салдырыгыз курткасын. Менә синең улың кем белән буталган? Хәзер үк туктар, Кази. Нила, безнең госпиталь биредә генә мин хәзер киләм, сине һәр карайтырыгыз. Менә кемне дворник итеп тоталар. Анда бишара капитанны бетереп кенә алдылар да комендатурага алып киттеләр. Син ни сөйлисең, Наталья? Нила! Курыккан идем. Сине күрмәй китәм дип. Безне шат күңелле кешеләр итеп хәтерегезгә алыгыз.
Siz Әлмәт Татар дәүләт драма театр артистлары башкаруында драматург Афанасий Салынский әсәре буенча куелган «Кайда күрдем мин сине» дигән спектакльнең радио вариантын тыңладыгыз. Спектакльне сәхнәгә режиссер Закия Туишева куйган. Спектакль өчен көйләрне Рөстәм Абдуллаев язган. Рольләрне башкардылар Нила Снежко, Дамира Кузаева, Федор, Камил Валиев, Мария Игнатьевна, Закия Туишева, Чуваров, Рамазан Ихсанов, Зоя Парамонова, Люция Абдуллаева, Эдик, Салима Сахдиева, Лизочка, Рузалия Султанова, Круглик, Рустам Абдуллаев, Тузикова, Амина Садыкова, Алексей, Фуат Зарипов, Мика Ставинский, Камил Саидгаряев, Олы яштагы хатын Жихан Саитова, яш егет Илдар Гарбатов, алып барушы Ирек Бахман. 1977 елда магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакльне эфир өчен тавыш операторлары Сания Хамматова һәм Айсылу Гыйләҗетдинова, режиссер Госман Әхмәтҗан, мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләгән. Әдәби драматик тапшыруларыбыз шушының белән тәмам. Программа Татмедиа Республика матбугат һәм гаммави коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән әзерләнде.